Гади генә авыл җегетесен. Хезмәт сөйдең үзең тумыштан. Көләч йөзле, тәмле сүзле идең. Бәхет таптың. Гади тормыштан. Вак-вак кына атлап йөрдең юлдан. Син тыңладың язмыш кушканны. Син дусларны дөрес сайлый белдең. Якын китермәдең. Куштанны. Чулпан белән матур гаилә кордың. 3 балага биреп гомерне. Сабыйларны сыя алмый калдың. Ачы язмыш барсын җимерде. Башыннан ук беренчедә булдың. Дошман тотты кайнар утында. Дуга укып әнкәң төн уздырды. Әткәң көтте туган йортында. Бирешмәдек. Газиз халкым белән Нива илттек. Сиңа язлыкта. Тишкәләнеп беткән Ниваң белән. Син чыгардың барсын сазлыктан. Без бик тиздән күрешәсе идек. Калды сүзләр сиңа әйтәсем. Ашынудан әрни бүген күңел. Мин югалттым яшәү мәгънәсен. Үзәкләрне өзеп дуслар китә. Туктармы бу мәшгәр? Бер заман сакламадык. Саклый алмадык шул. Кичер безне, достым. Мырзаха. Елмаюың калды. Йөрәгемдә. Кичер мине. Достым. Мырзаха.